Легендар Сүнгән йолдызлар спектакле тәмамлады. Бу көннең кайбер мизгелләре Эльвира Хөснетдинова сюжетында. Сез булганда Кәрим ага разый булып, бәхил булып ятадыр. Һәр елны Тинчурин театры артистлары драматургның рухына дога кылырга бирегә җыела. Кәрим Тинчуринның җәсәде Архангельский зиратында икәнлеге әле 2013 елда гына билгеле булды. 1938 елның ноябрендә 100дән артык кешене атып үтерәләр һәм бер чокырга ыргыталар. Кәрим Тинчуринның Салих Сәйдәшев белән бергә алар татар театрының, музыкаль татар театрының нигез салучылар дип әйтергә иде. Шуңа күрә менә монда күңелләрендә татар моңы булган, күңелләрендә татарлык булган һәм күңелләрендә үзләренең театрга кагылышы булган дигән кешеләр ел саен монда җыйналабыз. Кәрим Тинчурин исеме драматург буларак та, актер буларак та, режиссер буларак та татар театр сәнгатендә бик югары урында. Чөнки ул классик драматург. Ә классик ул һәр гасыр өчен, һәр дәвер өчен ул искерми. 1985 елда театрга эшкә килдем һәм беренче рольләремнең берсе инде Кәрим Тинчуринның хикмәтле докладында асрау кызны уйнадым мин. Спектаклебезне карарга Кәрим Тинчуринның хатыны Заһидә Тинчурина килде. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин, ар-рахманир рахим. Күренекле драматургка багышланган көн Тинчурин театры бинасында дәвам итте. Кәрим Тинчурин турында сөйләгәндә аның хатыны Заһидә ханымны телгә алмый мөмкин түгел. Сәйяр труппасы актрисасы була ул. Бик матур бии. Драматургны нахакка гаепләп алып киткәннән соң аның турында бер нәрсә белмичә ирен көтеп яши. Бер тапкыр гына Пләтән төрмәсендә күрә. Тинчуринның кыйналудан карарлыгы калмаган. Халык дошманы хатыны булу җиңел түгел. Заһидә ханым үзе дә бик күп авырлыклар күрә. Язучы Рабит Батулла гаиләсе аны соңгы юлга кадерләп озата. Берничә ачкыч башка кешедә була. Менә күп кенә әйберләр югалган инде анда. Сакланганы менә бу теге Кытай фарфорларының, Кытай миниатюраларының алсак Академия театрында, ә менә фотолар, менә мин кул язмаларын, берничә пьесасын монда китереп бирдем. Бу юлы драматург Рабит Батулла театр музеена бинокль тапшырды. Аны Кәрим Тинчурин хатыны Заһидәгә туган көненә бүләк иткән була. Ул менә шушылай ачыла, менә шушылай иттереп озыная, менә болай иттереп карап утыра торган балалар булар инде. Тинчурин театры үзе үк аның исемен алган икән, димәк, аның бу бинада гына һәрбер почмакта да анда Тинчурин кыяфәте, Тинчуринның теге, ничек дип әйтим, исе килергә тиеш дип уйлыйм. Чөнки ул барыбер без аны алганбыз икән, без аны матур итеп җиткерергә тиешбез. Профессиональ сәхнәгә баскач Кәрим абый Тинчуринның 4 спектаклендә уйнарга бәхет тәтеде. Аннан мин студент вакытымда, театральныйда укыган вакытта беренче татар артисткасы Кәрим абый Тинчурин Зәңгәр шәлдә Мәйсәрә ролен уйнаган актрисаларда фатирда тордым. Ул миңа барлык телләрнең нин сөйләп бирде. Кәрим абый шул Зәңгәр шәлне 25 көн эчендә язган. Заманында Кәрим Тинчурин Сәйяр труппасында эшли, Татар дәүләт, Әстерхан театрларын җитәкли. Тинчурин театрына нигез салучы. Үзе артист, драматург, үзе режиссер да булганга, аның әсәрләрендәге сюжетлар, вакыйгалар, теле сәхнәләштерүне сорап тора сыман. Тинчурин театрында төрле вакытларда Американ, Сакла шартламасын, Назлы кияү әсәрләре куелган. Хәзер легендар Сүнгән йолдызлар гөрләп бара. Син миңа ышанасыңмы, юкмы? Сүнгән йолдызлар Тинчурин театрында беренче тапкыр 1999 елда куелган. Икенче мәртәбә 2013 елда сәхнәләштерәләр. Җыр биюгә бай спектакль. Тинчурин театры күренекле драматургның бер тапкыр да куелмаган пьесасын сәхнәләштерергә ниятли. Аңа режиссер Фәрит Бикчәнтәев алынган. Әлегә әсәрнең исемен сер итеп саклыйлар. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.